Исәнмесез, эфирда яңалыклар чыгарылышы, студияда Лилия Гатиналга таба кайбер темалар турында. Укыргамы яки ял итәргәме Татарстанның кайбер мәктәпләре 5 көнлек укуга күчәчәк. Шулалар моның турында ни уйлый? 25-нче комплекста яшәүчеләр ишек алларында 30 яшәргә тиеш. Ни өчен? Соңгы тәүлектә Татарстанда яшәүче 45 кешедә COVID-19 диагнозы расланды. Шулда узган тәүлектә коронавирусның тагын 3 яңа очрагы теркәлде. Шулай итеп 18 августка Татарстан буенча коронавирус белән авыруның барлыгы 24826 очрагы билгеле. Аларның 21893 терелгән, 48 узган тәүлектә. 1 сентябрьдән Россиядә коронавирустан вакциналаштырылган гражданнарны бүләкләү программасы старт ала. 1 декабрьгә кадәр Россия Федерациясе премьер-министры Михаил Мишустин имзалаган карардан күргәнчә 100,000 приз уйнатылачак. Акция уникаль язылу номеры буенча вакцинацияләүчеләрнең бердәм регистр нигезендә үткәрелә. Конкурста 18 яшьтән өлкәнрәк россиялеләр катнаша ала. Җиңүче очраклы сайлау ярдәмендә компьютер белән билгеләнәчәк. Россия Федерациясе вице-премьеры Татьяна Голикова фикеренчә, мондый лотерея гражданнарга үзенә күрә бер рәхмәт билгесе булачак. Укыргамы яки ял итәргәме күрше Түбән Камада мәктәпләренең бер өлеше сынау проекты сыйфатында 5 көнлек укуга күчәчәк. Бу хакта Түбән Кама районы мәгариф идарәсе җитәкчесе Рамил Гыйниятуллин хәбәр итте. Яңалыклар кече сыйныф укучыларын укыту һәм тәрбияләү нәтиҗәләренә уңай йогынты ясарга тиеш дип саныйлар анда. Шулда 5 көнлек укуга күчү мөмкинме? Хәбәрчебез ачыклады. Пилот проектында Түбән Каманың 17 мәктәбе катнаша. Мәгариф идарәсе башлыгы Рамил Гыйниятуллин сүзләренә караганда, уңай нәтиҗәләр булса 2022 елның 1 сентябрьнән 5 көнлек эш шәһәрнең башка мәктәпләрендә дә кертелергә мөмкин. Үзгәрешләр башлангыч сыйныф укучыларына кагылачак. Шул ук вакытта бу мәсьәлә буенча чалы әти-әниләре 2 лагерьга бүленде. Ну, если первый класс шестидневка, то лучше шестидневка. А если уж пятидневку сделали с первого года, то пятидневку уж. Только так. Плюс родители, которые в субботу, воскресенье работают, мне кажется, так тяжелее будет. Ну, я тоже так же думаю, чтобы они были, чтобы в субботу заняты, потому что мы тоже бывает на работе. Я согласен, что в субботу тоже учатся. А как думаете, а в воскресенье только хватает им для того, чтобы отдохнуть? Ну, я думаю, хватает. Потому что они бывают и в такие дни приходят, получается, в 2 часа, мы на работе, нас дома нету, они полностью сами как, их никто не контролирует, уроки они не делают, мы приходим, делаем только вечером. Так что я думаю, им время хватает. Ну, я считаю, можно отдохнуть. Ну, не знаю, старшеклассники пусть учатся, а младшие отдыхают. Ну, так-то, конечно, лучше 5. А почему? Ну, надо смотреть по нагрузке, как ребенку будет комфортнее, мне кажется, это самое главное. А наблюдать, кому-то удобнее 2 дня отдыхать, кому-то 1, это уже от людей, мне кажется, зависит. Шул ук вакытта безнең рәсми аккаунтта үткәрелгән сораштыру нәтиҗәләре күрсәткәнчә, күпчелек әти-әниләр, бу 94% балаларның шимбә көнне ял итү турына яклы, моңа ирешергә мөмкин дип аңлатылар шәһәр башкарма комитетында. Каждая школа самостоятельно определяет график обучения, многое зависит от программы, учебной нагрузки. Детали станут известны ближе к 1 сентября. На данный момент известно, что первоклассники будут обучаться 5 дней в неделю. Күп кенә ата-аналар билгеләп үткәнчә, дәресләр расписаниесында шимбә көнне нибары 1-2 фән куелган һәм аларны башка көннәргә күчерергә мөмкин. Аның каравы, балаларның үй эшен башкармый торган тулы ял көне барлыкка киләчәк. Әлегә исә чалу укучыларына атнасына 6 көн укырга туры киләчәк. Лилия Гатина, Айдар Мусин, яңалыклар. Фаҗига булганны көтмәгез, утны кабызыгыз. Ярдәм сорап безнең редакциягә Мәләкәс ар ягында яшәүчеләр мөрәҗәгать итте. 25 комплекста ишек аларында берничә ай дәвамында ут юк дип зарлана чалалар. Алда яңа уку елы караңгы тиз төшә башлады. Балаларны урамга чыгарга куркыныч. Урынга хезмәттәшем Розалия Фахретдинова чыкты. Во дворе не горит ни один прожектор. Время 8 часов вечера. Мәләкәс аръягындагы 25-нче комплекс яңа төзелеп килүче район. Яңа йортлар артканнан-арта бара. Балалар бакчалары барлыкка килә, тик ут проблемасы берничә ай дәвамында хәл ителми ди халык. Подросток звонит маме. Мама говорит, мне пристают, говорит, подвал тащут, говорит. Она говорит, я, говорит, выбегаю, а эти, говорит, от меня убегают. Я, говорит, их, конечно же, говорит, не поймала.
Микрорайонда күпчелек балалы яшь гаиләләр тора, алда яңа уку елы. Ата-аналар балаларының куркынычсызлыгы өчен борчыла. 25:05 йортында яшәүчеләр төнге вакытта ут юклыктан бик интегәләр. Утлар янмый инде, янсыны, потому что кичкенә балалар безнең районда бик күп. Алар һәм кичкә таба инде, тем более, караңгы бик тиз төшә, шуңа да инде яктылык кирәк минемчә, тем более шундый молодой микрорайонда безнең. Ут булмаган сәбәпле балалар уйный торган җирләрдә, площадкаларда караңгы. Караңгы булганлыктан машина килгән белән килмәгәнне сизми дә каласың. Балалар юлга жүгереп чыгалар. Кайчагында, может, даже впритык машинага терәлеп дигәндәй туктаталар машиналарны. Бик кыен. Хезмәт күрсәтүче оешмада төзүче компания әле 25:05 торак йорты белән идарә итү өчен документлар тапшырылмаган дип белдерәләр. Ләкин яктыртуга кагылышлы барлык сорауларны аларга бирергә кирәк. Төзүче компаниянең матбугат үзәгендә исә бу проблеманы электр юлларындагы аварияга сылтадылар. Ул кимчелекләрне бетерүгә исә ПАТ хезмәткәрләре җаваплы дип белдерделәр. Алар үз чиратында бу хәлне төзәтергә һәм якын арада 25-нче комплекста утны кабызырга сүз бирделәр. Розалия Фахретдинова, Кирилл Хабзе, яңалыклар. Әгәр сезне берәр проблема борчыса, яки шатлыклы хәбәр җиткерәсегез килсә, безнең редакциянең кайнар элемтә телефонына шалтыратыгыз 51 31 31 номеры тәүлек буена эшли. Кызыксынган яки борчыган сорауларыгызны WhatsApp хезмәтенә дә юллый аласыз. Фотосурәтләрегезне һәм видеоларыгызны 8939 311 31 31 телефоны буенча көтеп калабыз. Безнең хәбәрчеләребез сезнең белән элемтәгә кереп проблемагызны хәл итәргә булышыр. Кирәкле җитәкчеләр белән күз очрашырга ярдәм итәр. Бәлки нәкъ менә киләсе чыгарылышта сезнең мәсьәлә хәл ителер. Шолда шәһәр мэры Наил Мәгъдиевнең үз мәшгульләр белән ачык очрашуы узачак. Чара сентябрь аена планлаштырылган. Хәзер оештыручылар эшмәкәрләрне нинди сораулар борчуын белү өчен анкеталаштыруны башлап җибәрделәр. Иң актуаль сорауларны шәһәр башлыгына шәхсән бирергә мөмкин булачак. Анкетада 7 сорауга җавап бирергә кирәк. Мәсәлән, эшмәкәрләрдән үз мәшгульлек өлкәсендә нинди өстенлекләр күрүләрен, нинди ярдәм төрләүләрен белүләрен һәм нинди ярдәмдән файдалана алуларын билгеләп үтүләрен сорыйлар. Очрашуна башкарма комитет, шәһәрнең сәүдә-сәнәгать палатасы һәм бизнеска ярдәм итү структуралары оештыра. Мин сезнең исегезгә төшерәм, шәһәрдә COVID-19-га каршы вакцинация дәвам итә. Безнең алда иммунитетны ныгыту проблемасы тора. Вакцина ясатырга ашыгыз. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Лилия Гатин сезнең белән сау булашам, исән-имин булыгыз. Фестиваль молодого меда «Пасека Пегановых» с 9 по 22 августа в ДК КамАЗ «Набережные Челны». При покупке 1 килограмма сортового меда 1 килограмм цветочного меда в подарок, а также 4 килограмма цветочного меда всего за 1000 рублей. Завод транспортного электрооборудования приглашает на работу специалистов. Телефон 8 800 700 21 06.